Чираттагы кытлау сәламебез Иске Кулатка бистәсенә аша. Бүген үзенең матур туган көнен якташыбыз Кузяева Надия Андреевна каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән ихластан якыннары, улы Марат, килене Юлия, кызы Гүзәлия, кияве Илгиз, аныклары Ильяс, Эмиль, Диана һәм Данис кытлылар. 1958 елның 26 апрелендә безнең газизыбыз Салкын Мурманск шәһәрендә дөньяга килә. Аңа бары 3 яшь вакытында Иске Кулатка бистәсенә күчеп кайталар. 1975 елда мәктәпне тәмамлап, Иваново шәһәренең Балашев исемен йөрткән училищега укырга керә. Кулына дипломын алып, әле тагын 1 ел шул шәһәрдә үк фабрикада хезмәт итә. Ләкин туган ягын сөйгән кыз яңадан Иске Кулаткага кайтарга дип карар кабул итә. Һәм бар гомерендә сәүдә тармагына багышлап, төрле кибетләрдә сатучы булып эшли. 1983 елны 18 мартында әтиебез Күзәев Киям Захар улына кияүгә чыга. Мәхәббәттә 2 балалары, уллары Марат һәм кызлары Гүзәлия туа. 1991 елдан бирле ул 1 номерлы урта мәктәбенә эшкә урнаша һәм бүгенге көнгә кадәр шул урында намуслы хезмәт итә. Кулаткада бердән-бер якын кардәше, бер туган абыйсы Кашапов Равил Нуриддин улы белән тыгыз элемтәдә матур аралашып гомер кичерәләр. Туганлык җепләрен өзмичә, бер-берсенә нык ярдәм итәләр. Рәхмәт сиңа, әниебез, әбекәебез, төн йокыларыңны йокламыйча, безне иркәләп үстерүеңә, олы тормышка басарга ярдәм итүеңә, күзләреңдәге бәхет ышкыннарын саклап кал. Ходай сиңа озын гомер бирсен. Син безнең гаиләбезнең төп җылылык чыганагы. Һәр иртән синең кояшлы булсын. Нык сәламәтлек һәм иминлек, хыялланырга һәм үз хыялларыңны тормышка ашырырга көч һәм теләк телибез. Син безнең бик сабыр һәм көчле шәхес. Бер кайчан да тормыштан уфтанмыйсың. Безне генә түгел, хәтта якыннарыңны, оныкларыңны да тәрбияләп матур гомер кичерәсең. Бу изге эшләрең өчен меңләгән саваплар сиңа насыйп булсын. Әниемнең туган көне матур төсләргә чумган. Димәк, бүген аңа бары бик аз әле яшь тулган. Син яшь әле, бик матур да, бик кадерле кешебез. Бәйрәмең белән котларга матур сүзләр эзлибез. Тик сиңа тиң сүзләрне без таба алмыйча интектек. Чөнки синнән гүзәлрәк берни дөньяда юк дидек. Барсы өчен рәхмәт сиңа яраткан фәрештәбез. Туган көнең белән котлап башыбызны иябез. Иң мөһим теләгебез ул бетмәс төкәнмәс саулык. Саулык ул матур тормышта иң олы булган байлык. Кадерле Надия Андреевна, чын күңелдән якыннарыгызның бар изге теләкләренә дә кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Тәрәзәдән әни карый, кочаклап яраннарын, шул яраннарга кызыгып, әй китеп барганнарын, кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илткән, әти-әнигә илткән юл, иң бәхетле юл икән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Капкалар кала ябылып, капка төпләре ширәм, киткәндә ярты күңелне шунда калдырып киләм. Кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илткән, гөлләргә күмелеп әни, тәрәз каршында көткән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма
кызыгып, эй китеп барганнарым, кайтыр юллары гына күтсен, туган йортума илеткән, әтиянигә илткән юл, иң бәхетле юл икән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барын, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барын, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Кочагыма